Малларны кышлату чоры дәвам итә. Район хуҗалыкларында бүгенге көндә 6494 савым сыеры асралып, ел башыннан 260 мең центнер сөт савып алынган. Сөтне реализациялау җәһәтеннән хуҗалыклар тарафыннан тәүлегенә 565 центнер сөт сатыла. Терлекчелек тармагы лидерларына килгәндә, Племзавод урожай җәмгыяте беренче урында, анда көненә 148 центнердан артык сөт җитештерелә. Шулай ук бүгенге көндә Урал җәмгыяте Муса Гареев исемендәге, Куйбышев исемендәге кооперативлар югары күрсәткечләр белән эшне алып бара. Мир җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенең Карабаш сөтчелек фирмасында кышлаган маллар тук, печән, салам, синаж, силос, фураж барысы да җитәрлек тупланган. Азык иркен булгач, малларны карарга да рәхәт дип белдерә терлекчеләр. Биналарда төзек, чиста, бөтен җирдә тәртип. Бүгенге көндә терлекчелек фермасы сөт җитештерү буенча да нәтиҗәле эшли. Биредә барлыгы 603 баш мөгезле эре терлек исәпләнеп, шуларның 376-сы савым сыеры 70 тонна. Агымдагы елның 10 айы эчендә 17 мең центнердан артык сөт савып алынган, шуның 15 меңгә якыны сатылган. Әлегә тәүлеклек савым 20 центнер тәшкил итә. Әлфир Мәгдәнов җитәкләгән ферма коллективы савымчылар Гөлчәчәк Идрисова, Лена Исламова, Олия Исламова, Мәгъфирә Кәримова, Гөлшат Сафиуллина һәм Әнфисә Гыйлметдинова бозау караучы Фаат Миңнеханов мал торакларын тазарту өчен җаваплы Әлфәрит Тимершәехов белән Рузил Әхмәтшин һәммәсе дә бердәм тырышлык күрсәтеп эшне яхшы алып бара. Алина Хадимуллина, Илеш телерадиокомпаниясе.